Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар, Хозур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруын башлыйбыз. Сезнең белән мин Резида Салахова. Безнең тапшыруыбызда бик күп кунаклар булды. Җырчылар, театр артистлары, төрле сәнгать әһелләре, флористлар, күнчеләр, галимнәр, тарихчылар. Бүгеннән без сезне Хозур ТВда эшләүче алып баручылар белән таныштыра башлыйбыз. Студиябызда кунакта Балам багалмам тапшыруы алып баручысы Рәмзия Вәлиева. Ассаламу алейкум, Рәмзия. Алейкум ассалам, Резида. Исәнсез, хөрмәтле телевизор караучылар. Рәхмәт, коллега килгәнең өчен. Бик шатмын сине күрергә. Әйт әле, Балам багалмам тапшыруы синең тормышыңа ничек килеп керде? Гомумән Хозур ТВ телеканалына син ничек килеп кирдең? Хозур ТВ телеканалына килеп керүемнең тарихы бик кызыклы булды дип әйтсәк тә була инде, чөнки мин шушы канал барлыкка килүгә бездә инде ул үзебездә күрсәтә башлады һәм инде мин аны бик кызыксынып карап бардым. Мондагы тапшырулар, мондагы сөйләнгән вәгазьләр минем өчен бик кызыклы һәм дә инде яңа формат буларак миндә ул кызыксыну уятты. Шулай итеп мин моны Instagram шелтәре бит инде бүгенге көндә бик популяр. Аннан кирип күзәтүләр алып барып, баш мөхәррир Гөлшат Мингазизова белән без инде бераз гына таныш идек. Менә шулай итеп без монда уйламаганда гына Гөлшат белән хәбәрләштек тә. Мин әйтәм, минем сезнең шушындый матур телеканалыгызда үземне сынап карыйсым килә дип, менә шулай итеп ничектер очраклы гына рәвештә дип әйтергә кирәк кирип киттек. Балам багалмам тапшыруы ничек барлыкка килде? Нигә менә нәкъ балалар тапшыруы? Дөресен әйткәндә, Резида башта без бүтән төрлерәк форматта булыр дип уйлаган идек бу тапшыруларны. Һәм дә инде Гөлшат минем кичкенә балам бар икәнен белә. Мин инде әһәмиятен бу көнне булачак, тапшыру бу көнне булмаячак, монда чыгып булачак, чөнки ирем өйдә булачак. Инде бу көнне чыгып булмаска мөмкин дигәч, Гөлшат инде уйлады да, әйдә әле без бүтән төрле форматта эшләп карыйк дип инде. Шушындый балалар, әниләр һәм балалар өчен булсын бу тапшыру дип, шундый тапшыруга алындык. Һәм әйтергә кирәк, бу бик кызыклы проект дип, чөнки бу әле татар дөньясында, татар телевидениесында бер дә күренгән тапшыру түгел. Шулай итеп, без менә шушы эшкә алындык. Мин инде бу тапшыруга килеп эләккәнемә бер дә үкенмим, чөнки инде без әле бит яшь әти-әниләр буларак, балалар белән кайларга барасы, ниндирәк үзәкләр бар икән, балалар белән кайда күңел ачарга мөмкинлекләр тудырганнарын әле без әле белеп бетермибез. Без бу тапшыру белән нәкъ тә менә Казаныбызның иң матур, кызыклы урыннарына сәяхәт кылабыз дип әйтергә кирәк. Сәйдәгә ничә яшь инде хәзер безнең? Сәйдәгә 3 яшь. Сәйдәгә 3 яшь. 3 яшендә ул инде алып баручы вазифасын башкара. Ул Хозур ТВ телеканалының иң яшь алып баручысы. Шулай бит, ул ничек карый үз эшенә? Ул аңлыймы үзенең эшкә килгән, әллә әни юмартланып китте соңгы арада, гөлмине шундый уен мәйданчыкларына, үзәкләргә йөртә дип уйлыйм. Без аны инде дөресен әйткәндә, мин һәрбер менә үземнең тормышта ниндидер адымнар ясала бит инде, мин аны һәр вакытта әни белән киңәшләшергә яратам. Мин инде ул бәләкәй генә мәсьәләме, зур глобаль проблеманы әни белән шалтыратышып сөйләшәбез. Шулай итеп, бу тапшыру турында, Хозур ТВ турында мин гомумән аңа бер әйбер дә әйтмәдем. Һәм без инде ай буе ничектер үзебезне моральны әзерләдек. Һәм инде мин иртәгә съемка дигән көнне әнигә шалтыратам да кичтән. Әни менә әйтәм, без менә шушындый тапшыруда катнашабыз, без анда алып барабыз. Бер генә көн булмаячак, ул мин әйтәм, ул шундый дәвамлы булачак. Әни инде бер кат югалып калды, ничектер каушап калды. Ничек инде әле ул бәләкәй, ул бит инде тыңламас, көйсезләнер. Әйдә син аны әйбәтләп кили башла инде. Мин кич буе Кызым, иртәгә без эшкә барабыз. Эшкә баргач, анда тыңларга кирәк булачак. Без инде теге фотога төшерүләрне чик-чик дип әйтергә өйрәнгән идек. Мин әйтәм, син анда абыйлар, апалар чик-чик итә, аларны тыңларга кирәк булачак. Алар аннары безгә күп итеп тәмле мәмәйләр бирәләр дип инде. Тәмле мәмәй белән бит инде аларны хәзер алда була торган яшь. Шулай итеп, без инде тыныч кына бер съемканы үтеп чыктык. Әйтергә кирәк, ул үзен теге матур күлмәкләр белән алдау килеште микән, инде тәмле мәмәйләр белән. Ул менә шушы эштән, съемкалардан бик канәгать калды. Һәм инде һәр вакытта да без эшкә барабызмы, без кайчан эшкә барабыз дип, хәтта шулай сорап та тора. Беренчесе әйбәт үткән, алдагылары ничек үтте?
китте. Алдагыларын инде аның съемка артындагылар гына беләдер. Чөнки инде баланың төрле вакыты була. Съемкаларны иртән дә куялар Юк сәгатенә туры килергә мөмкин. Ул да инде бездә инде анда күбесенчә эшкә җайлашабыз, балага түгел дип әйтергә кирәк, чөнки инде шушындай мөмкинлек тудырган икән безгә телеканал. Димәк инде шуннан да балага да ниндидер ул бит инде алдагы үсешенә дә ярдәм итә, күпме кешеләр арасында йөрүдә баланың үсешенә ярдәм итә дип уйлыйм. Шуңа күрә ул инде төрле очрагы була аның. Көйсезләнгәндә инде без аны бөтен съемочный группа белән дип әйтик, инде килергә тырышабыз. Барсы да аныңча Абыйлар, апалар мәмәйләрен жәлләмиләр инде. Жәлләмиләр. Инде безнең инде һәр вакытта да килгәндә бер пакет кием булса, бер пакет ашау була. Шуларны ашап бетереп кайтып китәсез. Ял итеп. Әле бит съемка битте дә, Сәйдә өйгә кайтабыз дип әйткәч чыгып китмидер ул мәйданчыклардан, уен мәйданчыгыннан бит баланы шакларда булды. Апшырып китеп булмый. Гадәттә ул менә шулай теге кафеларда оештырылган мәйданчыкларда инде ул вакытта ашауда, янәшәдә, уйнап килергә дә мөмкинлек бар. Алай итеп безнең ялгышмасам иң узак торган очрак булды. Менә кафедан кузгала алмадык. Без 2 сәгать съемка төгәлләнгәннән соң да 2 сәгать уйнадык. Шулай итеп тиз генә китә торган түгел. Шулай. Менә балам багалмамның алып баручысы булгач, үзеңә ислам турында күбрәк укырга, өйрәнергә туры килдеме, яңа мәгълүматлар тупларга? Мин бу сорауга Резидә булай дип җавап бирердем. Мин гомумән бу ислам дөньясы минем өчен ниндидер яңалык дөньяга килеп керү дип әйтмим. Чөнки безнең гаиләдә мин үзем Күкмара районы Уразай авылында туып үстем. Ул безнең бик дини авыл. Һәр бер йортта диярлек менә бөтен кеше диярлек дин белән яшәүчеләр. Шуңа күрә безнең инде гаиләдә төп тәртип ул дин белән тәрбияләндек, Аллага шөкер. Шуңа күрә мин менә бирегә ниндидер теге шит дөньядан, пишрак дөньядан килеп кирдем дип әйтә алмыйм. Минем өчен бәлки шунсы да бик якын булгандыр, монда эшләү теләгенең зур булуы. Бу чөнки бу безнең тәрбия, бу чисталык, бу дин, мондагы рәхәтлек, мондагы пөхтәлек. Шуңа күрә ләкин инде әйтәсем килә, менә үземә максат итеп куйдым. Әгәр дә мин дин турында әле күбрәк белсәм, күбрәк укысам, мин әле тапшыруда да куллана алам икән дигән фикерләрем бар. Менә әле үземне үстерергә кирәк, укырга кирәк дин турында. Димәк, тапшыруда да аларны кулланып булыр иде. Дин турында аңлашылды. Ә менә балалар психологиясы, ана-бала мөнәсәбәте турында күбрәк өйрәнергә туры киләме? Син бит инде алып баручы буларак, димәк, син күпмедер дәрәҗәдә укытучы вазифасында башкарасың тамашачылар өчен. Мин инде менә үзебезнең тапшыруда психолог киңәш эшләп килә бит инде. Мин үзебезне караганда психологның киңәшләрен күбрәк көтеп алам. Чөнки ул менә шул кадәр җайлы гына итеп аңлата, һәм син аны аңлыйсың, чыннан да теге тынычлангач бит инде аңлыйсың. Менә аны бит инде балага кычкырмыйча да аңлатырга була икән. Менә тыныч кына аңлатсаң, бала да тыныч кына кабул итә бит инде дип. Шуңа күрә менә үзебезнең тапшыруда, нәкъ шушы балалар тапшыруында психологның булуы да минемчә ул бик кирәкле һәм әти-әниләр өчен тагы да файдалырактыр дип уйлыйм. Яңа көнне нәрсә дип башлыйсың? Яңа көнне һәр вакытта да елмаеп, бисмиллаһир-рахманир-рахим дип башларга тырышам. Хәләл түгел, димәк, Тыелган хәрам. акыллы булу мөһимрәкме? Яки матур булумы? Элек матурлык мөһим булса, бүгенге көндә минем өчен иң мөһиме ул акыл. Хөрмәтле тамашачылар, без дәвам итәбез. Хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта алып баручы Рәмзия Вәлиева. Рәмзия, шулай да балам багалмам тапшыруының асылы нәрсәдән гыйбарәт? Ул бит инде бары тик күңел ачу белән генә бәйле түгел, шулай бит?
Бездә без моны инде Гөлшат белән уйладык та, әти-әниләргә, яшь әти-әниләргә бигрәк тә файдалы тапшыру булсын дип уйладык. Чөнки инде без ничектер менә бу каяндыр гына килеп ирешенгән темалар түгел. Без инде очрашырга мөмкин булган сорауларны биредә күрсәтергә тырыштык. Ул да булса инде балалар һәм гаджетлар бүгенге көндә инде ул бик зур проблема. Шулай ук баланы китап укырга ничек итеп өйрәтергә мөмкин, аны ачуланмый гына, өндәми генә, киресенчә ничектер матур юл белән китапларга кызыксыну. Шулай ук инде баланың әхлакый яктан үстерү, ул да булса инде балалар театрына йөрү һәм дә инде төрле уен мәйданчыкларында. Андый уен мәйданчыкларына килгәч, инде мин беренче чиратта бала өчен куркынычсызлыгын тикшереп чыгам, аның куркыныч түгелме, бала никадәр дәрәҗәдә 100% тыныч күңел белән уйный алачак бу мәйданчыкта, һәм дә инде балалар белән булган конфликтлар, анда бит инде төрле яшьтәге балалар була, алар белән ул конфликтларны ничек итеп матур гына, тавышсыз гына хәл итәргә мөмкин икәнлеген. Әти-әниләргә ничек реакция күрсәтергә менә шушы очракта? Әлбәттә, без инде кафеларга баргач бигрәк тә бала көйсезләнә бит инде анда, ашамаска мөмкин, төрле балалар белән шулай ук алар көйсезләнеп, ашамыйча йөгереп китәргә мөмкиннәр инде. Һәм андый очракта без инде әти-әниләргә менә тормышчан реаль киңәшләр бирергә тырышабыз. Һәм шулай ук безнең балам багалмам тапшыруның шулай ук үзенчәлекле ягы дип әйтәм инде. Без бит инде бала күп вакытын әни белән үткәрә, инде биредә без әтиләр фикерендә керттек бу тапшыруда. Аларның фикере миңа калса инде гади тамашачы өчен тагы да кызык булачактыр, чөнки инде алар шулай ук җырчылар да булырга мөмкин, театр артистлары да үзләреннән чыгып шундый киңәшләр бирәләр. Рубрикабызда без сиңа бик кызыклы гына сорау биргән идек. Матурлык мөһимме синең өчен, әллә инде акылмы дип. Мин бик озын итеп җавап бирәсем килгән иде дидең. Менә рәхим ит, хәзер инде озын итеп җавап бирсәң дә була. Резидә, дөресен генә әйткәндә, мин менә матурлыкка соклана торган кеше. Мин гомумән табигатьне яратам, табигатьнең матурлыгына һәм мин хатын-кызның матурлыгына сокланам. Әйтмим мин теге иратка гашыйк булу турында, әмма чын-чынлап матур, гүзәл хатын-кызга соклану турында. Элек минем өчен ничектер менә матурлык беренче урында иде. Менә син матур буласың, димәк синең тормышың да матур гына чәчәк атып барадыр шикелле иде. Менә гаилә корып, балаң булгач, инде хәзер баланың кичкенә генә проблемалары килеп чыга, аларны хәл итәргә кирәк. Үзеңнең тормышыңда үзең олыгая барасың, үзеңнең эшеңдә чыккан проблемаларны хәл итәргә кирәк. Һәм менә шушындай вакытта мин инде уйлыйм, чын мәгънәсендә акыл белән эш итәргә кирәк, чөнки матур кешенең аның эше матур була бит. Ул ничектер ул тыштан шул кадәр күзгә ташланмаса да, аннан ниндидер нур бөркелеп торырга мөмкин. Ничектер үзеннән үзе андый кешегә тартыласың. Менә инде яшь барган саен чын-чынлап акыл белән эш итеп акыл кирәк икән дигән фикер миндә. Рәхмәт, Рәмзия. Хәдистә балаларыгызга биргән һәр нәрсәдә гадел булыгыз дигән. Син менә Сәйдәне 3 ел син әни вазифасын башкарасың, шулай дип. Аллага шөкер. Үзең дә яңалыкка өйрәнәсеңме Сәйдәдән? Балалардан инде ул яңалыкка өйрәнү әлбәттә ихлас булудыр һәм балаларча сөенүдер. Юк кына әйбергә дә, юк кына матурлыкка дип әйтик инде, алар инде менә шулай сокланалар бит. Һәр вакытта да сөенәләр дип әйтик инде. Безгә дә нәкъ менә шушы балалар шикелле сөенү бәлки күчәдер. Үзеңне тәрбияләргә туры киләме? Әлбәттә. Чөнки минем әйтәсем килә, Сәйдәгә бәлки инде бөтен балага да шулайдыр. Менә ничектер аңа бу әйберне эшләргә ярамый, менә булай итмә, алай итмә, әйдә җыштырып куй дигән сүзләр белән аны тәрбияләп булмавына мин көннән-көн инана барам. Әгәр дә син аны кереңә җыштыра башлыйсың икән, ул килеп җыштыра. Әгәр дә инде син үзең тәрбия күрсәтәсең икән, ул синең артыңнан ук шуны кабатлый. Әгәр дә син шунда ялгыш кына ялганлыйсың икән, ул да ялганларга өйрәнә. Димәк, ялганлау монда кирәкми. Чын-чынлап ихлас булсаң гына, балаң синең тәрбияңне аладыр дип уйлыйм. Ниндидер баланы ачуланып, ниндидер рамкаларга кертергә минемчә дөрес түгелдер. Сезнең гаиләгездә якшәмбе ул гаилә көне дигән кагыйдә бар, шулай бит? Тагын берәр нинди кызыклы йолалар бармы сезнең гаиләгездә? Әле артык йолаларга бәлки юктыр андый, инде менә шулай якшәмбе көне, гаилә көне булуны инде без ничектер кертеп куйдык. Ул да булса инде Сәйдә тугач барлыкка килде ул йола. Һәм һәр якшәмбе көне без инде
үзебезгә яңа урыннар ачарга тырышабыз. Ул булырга мөмкин яңа парклар, яңа уен мәйданчыклары. Яисә инде көннәр матур булганда көзге табигатьтә, җәйге табигатьтә урманга чыгу. Шулай ук инде бүтән төрле кафеларга барып карау. Нәнсе безнең инде кичкенә генә гаиләбезнең йоласы. Анала ярый әле гаиләгез Алла бирсә тагы да ишәер, йолалар да күбәер киләчәктә. Амин, шулай булсын. Рәмзия, берничә мизгелдән дәвам итәрбез. Даими сәхифәбезгә бүленеп алыйк. Тәкъдирнең ни икәненә төшенербез бүген. Тәкъдир булган, була торган, булачак эшнең, хәлнең алдан билгеләнеп, Аллаһ тарафыннан алдан ук язылып куелган булуы. Кешеләр нәрсә эшләячәген үзләре сайлый, ләкин ахыргы нәтиҗәгә алар Аллаһы Тәгалә ярдәме белән генә ирешәләр. Кешегә тәкъдир булган һәрбер нәрсәдә зур хикмәт һәм мәгънә салынган. Кешенең тәкъдиргә ышануы бу аның бар нәрсәнең Аллаһы Тәгалә кушканча булганны аңлавы һәм кабул итүе. Аллаһның буларны Ләүхул Мәхфүздә язып куюы һәм бу турыда хәбәр бирүе сезнең үткән нәрсәләр өчен кайгырмавыгыз өчендер. Бөек Аллаһ биргән дөнья нигъмәтләре өчен мактанмавыгыз өчендер. Ягъни һәр эш Аллаһ тәкъдире белән буладыр. Тәкәбберләнеп Аллаһка итагать итүдән баш тартучы һәм һәр дөнья малы белән мактанучыны Аллаһ сөймәс. Хәдид сүрәсе 23-нче аят. Хөрмәтле тамашачылар, сез Хозур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Тапшыруыбызны дәвам итеп, Рәмзия, сиңа шундый сорау бирәсе килә. Сынау кешене ничек үзгәртә? Сынау кешене миңа калса инде ул ныгытадыр, Резидә. Чөнки менә минем инде әйтәсем килә, без тормыш иптәшем белән әле гаилә корып бергә яши башлаганчы, безнең инде тормышыбызда бик җитди, бик бер зур сынау булды. Ул иптәшем инде армиядан кайтуына 2014 елда юл һәлакәтендә аның әнисе якты дөнья белән саубуллашты һәм ул аны бик авыр кичерде, чөнки инде 1 ел әнисен күрмәгән иде, ул әле бер генә тапкыр күрешкәннәр иде армиядан кайтканнан соң һәм менә Ходай шундый зур сынау белән сынады безне. Мин инде аның әнисен Аллага шөкер дип әйтәм, белә идем. Без аның белән аралашып яшәйдек һәм ничектер ул мине иң беренче күрүдән үк бик якын, бик җылы кабул итте. Ул миңа гел әйтә иде инде, мин кызым дип әйтергә яратмыйм, минем һәр вакытта да малаем туганнан соң киленем дип әйтәсем килә дип әйтә иде. Мин сиңа килен дип дәшим әле дип. Ул миңа килен булмаган килеш тә шулай дип йөрде инде. Бәлки инде ничектер сиземләве дә булды микән, гел кайдыр ашканда ул шул кадәр тормышны яратучы, тормыштан тәм табып яшәүче, һәрбер авырлыкны җиңә торган хатын иде. Һәм шул авырлыктан соң миңа калса, монда инде аннан соң да безнең бик күп сынаулар булды. Аларын инде сөйләп торасы килми, ләкин шуны әйтәсем килә, менә аерылыр өчен яраткан парларга аерылырга бер сәбәп җитә. Юк кына бер сәбәптә. Әгәр дә шул вакытта менә икең бер була аласың икән, ул сынаулар бергә җиңелә һәм алга таба ниндидер көч белән, ниндидер һәрбер топкан кичкенә генә шатлыгыңа да чын мәгънәсендә, чын йөрәктән сөенә башлыйсың. Менә андый сынаулар инде безнең беребезгә дә тормышта кагылмасын иде, һәрберебезнең дә әти-әниләре исән сау булсын дип әйтәсе килә, чөнки әти-әниле булу ул иң зур бәхет. Менә аны балаң тугач тагы да ныграк аңлыйсың икән. Шуңа күрә әйтәсем килә, сынаулар ул инде кешене ялгыш юлга да кертеп җибәрергә сәләтле. Шул ук вакытта инде үзеңдә көч табып, якын кешең янәшәңдә булса, ул инде ныгырга көч бирәдер дип әйтәм мин. Сынаулар ныгытадыр. Яхшы, ничек узарга кирәк аларны әйтегез?
Әйтеп үткәнемчә, менә шушы Ярдәм кулын әлбәттә якыннарың суза. якыннарың һәм инде әлбәттә Аллаһ Тәгаләдән сорау. Кемнәрдер бит инде менә ничек намазга килдегез, ничек дингә килдегез дигәннәргә күп кеше менә шундый авыр сынаулар аша, андый авыр сынаулар аша килергә язмасын. Һәрберебез дә үзебез белеп килик дингә, һәрберебезнең дә күңелендә иман нуры булсын. Шуңа күрә үзебезнең күңелебездә көч табып, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорап, ул һәр вакытта да сораган бәндәмә бирәмен дигән. Шуңа күрә инде авырлыкны Аллаһка тапшырып, Аллаһ ярдәм белән үтәргә язсын. Амин. Эшең синең оештыру, югалып калмау белән бәйле, шулай бит теге яисә бу ситуациядан бик тиз генә кирәкле сүзне табып, бик тиз генә чыгарга кирәк. Безнең синең белән эштә Рәмзия, син бит бәйрәмнәрдә алып барасың, шулай бит никах бәйрәмнәрен, хәләл туйлар алып баруыңны да беләбез. Монда инде оештыру сәләте кирәк. Шулай ук теге яисә бу ситуацияда югалып калмау, кирәк җирдә дөрес сүзне таба белү кирәк. Иң дулкынландыргыч мизгел эшеңдә кайсы мизгел ул? Менә андый ничек дип әйтим инде, тупикларга очраган мизгелләрең булгалыймы? Ул резидә иң беренче чиратта дулкынландыргыч мизгел башыдыр инде һәр нәрсәнең, әйме бәйрәм башланып киткәнче, әлбәттә һәрбер алып баручы борчыладыр, ул инде алып баручының дәрәҗәсеннән генә дә тормыйдыр. Бәйрәмнәр димәк инде сиңа ышанып тапшыралар икән, син инде аны 100% әйбәт итеп үткәрергә тиешсең. Була төрле очрак, кайбер чакны инде ул бит әйтәләр, теге залда бәлки инде катырак күзле кешеләр дә утырырга мөмкин дип, андый чиракта чыгуга кайбер чакны сүз эндәш алмыйча калган чираклар да була. Исәнләшкәч бер үк сүзне 3 тапкыр кабатлаган чираклар да була, андыйлар да була. Кайбер инде хәләл матур мәҗлесләребез матур гына, ничектер җиңел атмосферада вәгазьләр белән матур гына әйтеп үтеп китәләр. Менә шулай үзең әйттең, залда каты күзле кешеләрдә булырга мөмкин дидең. Яман күзле кешеләрдән саклану өчен, яман күзләрдән саклану өчен, күсенмәс өчен ниләр эшлисең? Дөресен генә әйткәндә бер нәрсә дә эшләмим. Бу инде бәлки алай кирәк тә түгелдер, ничектер менә минем үземнең күңелдән начарлык булмагач, кеше миңа начарлык тели аладыр дип уйламыйм. Юк, ул бәлки сиңа начарлык теләп тә карамыйдыр. Бәлки ул сиңа Әйе, сокланып карыйдыр. шулай, әйе. Ничектер менә әни инде миңа һәр вакыт әйтә, менә тузлар сибеп чыгарга кирәк, дугаларны укып сыпырынып чыгарга кирәк. Кайбер чакны теге экстренны гына все башлыйбыз дисәләр, анда инде жүгереп чыгып китәсең дә, аннары соң бер кат исәнләшкәч кирип мин тиз генә укып, Аллага тапшырып алам инде, әйме. Менә шулай сынап караганым бар, тузлар сибеп чыккан чиракта минем эшләгән эшем килеп чыкмый эшләптер. Менә шулай берничә тапкыр сынап карадым да, булды әйтәм, бүген тузларымны сибеп тормыйм, кайткач әйбәтләп дугаларымны укып җуынырмын әле дип, менә шулай итеп ничектер Иң мөһиме Аллага тапшырып башларга эшләрне, шулай бит? Әлбәттә, әйе. Синең инде эшең бәйрәмнәр белән бәйле булгач, синең турыда, аның тормышы да гел бәйрәм кебек бара инде дип әйтүчеләр бармы? Көнләшүчеләр бәлки. Әйтүчеләр бар, хәтта танышлар арасында да, синең кайтып кергәнең юк инде. Ой, сез баядыгыз инде, күп акча эшләдегез инде дип. Мин андый сорауларны җавапсыз калдырам. Чөнки мин беләм үземнең ничек эшләгәнемне, ничек көч куйганымны һәм күпме алганымны да беләм. Шуңа күрә мин ничектер, әйе, менә мин бүген эшләдем, мин бу атнада эшне эшләдем, минем менә акчам күп дип, мин әйтеп берничек тә масаеп йөри алмыйм. Ул эш бүген бар, иртәгә юк. Шуңа күрә андый язмаларны мин инде ничектер җавапсыз калдырырга тырышам. Көнчелек бар бит инде бу дөньяда, шулай бит, хатын-кызлар арасында да көнчелеккә гомумән нинди мөнәсәбәттә син ничек карыйсың? Әйткәнемчә, Резидә, минем үземнең күңелемдә андый кара көнчелек булмаганлыктан, мин инде кешедә дә андый көнчелек бардыр дип уйламыйм. Шуңа күрә инде мин аны ничектер күңелемә кертмәскә тырышам. Бик дөрес, андый көнчелек дигән корт белән очрашырга да язмасын, аны үзеңдә татырга да язмасын, Ходай сакласын андыйдан. Шулай. Тәкъдиргә ышанасыңмы? Тәкъдиргә ышанам. Тыйнак булу әхлакның нигеземе? Әлбәттә. Ирең Раил биюче, гаиләгездә кем-кемне биетә? Мин режиссерлыкка укыдым, Раил биючелеккә, безнең гаиләдә биетә Сәйдә.
Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта исегезгә төшерәбез Хозур ТВ телеканалында баручы «Балам багалмам» тапшыруның алып баручысы Рәмзия Вәлиева. Рәмзия, рубрикада очраган тагын бер сорауга тәфсилләп җавап бирәсем килә дидең. Әйдә, рәхим итеп җавап бир әле. Тыйнак булу әхлакның нигеземе ул? Әлбәттә, Резидә, чөнки ни өчен җәелеп сөйлисем килде, безнең инде бу тыйнаклык бүгенге көндә бәлки инде теге элеккеге заманнан калган бераз гына яшәргә комачаулаучы сыйфаттыр дип әйтәсем килә. Ни өчен? Хәзер инде аңлатып китәм, чөнки менә безне тәрбияләделәр авылда. Без бит чын авылда тәрбияләнеп үскән балалар. Безгә һәр вакытта да олы апалар килсәләр дә, кунаклар килсәләр дә, безгә өстәл янына барасы түгел иде. Сездә дә шулай бит, без шул буында тәрбияләнеп үскән. Анда нинди өстәл янына бар, ул аш бүлмәсенә чыгырга да ярамый иде. Кунаклар киткәч кенә балалар утырып ашарга тиеш иде бит инде. Һәм менә шул минем ничектер сеңеп калган, олылар сөйләшкәндә балалар кысыласы түгел, балалар үзләренең фикерләрен әйтергә тиеш түгел. Һәм менә мин бүгенге көндә Сәйдә белән андый әле бәләкәй булса да, андый темаларга күбрәк сөйләшергә тырышам. Мин аннан сорыйм, аны нәрсә кызыксындыра, нәрсә өчен аның анда барасы килә. Һәм аның фикере минем өчен мөһим. Мин эшкә урнашканнан соң, мин балалар үзәгендә эшли башладым инде. Укып бетергәннән соң шунда эштә безнең һәр вакытта да олы апалар булдылар. Һәм минем өчен менә ул электән калган, күңелгә салынып калган фикер олылар янында без сүз әйтергә тиеш түгел. Менә шул тыйнаклык миңа бәлки эшләгәндә бераз комачау итәдер. Чөнки олы апалар янында алар миннән фикер көтәләр, мин бит инде алар белән бер тигез дәрәҗәдә эшлим дип әйтергә кирәк. Һәм мин үз фикеремне бүгенге көндә эштә мәсәлән ачып сала алмыйм. Менә шул тыйнаклык бераз гына инде бәлки аякта чыгадыр кайбер эшләрдә дип әйтәсе килә минем. Ләкин инде шуңа да карамастан безнең бит инде татар халкының төп билгесе ул тыйнаклык. Шуңа күрә инде мин әти-әниемә бик рәхмәтле менә шушындай тыйнак итеп, ләкин инде шул ук вакытта шул тыйнаклыкны дөрес куллана белеп үстерүләре өчен. Олыгаю, Рәмзия, синеңчә ул картаюмы? Әллә инде камилләшергә мөмкинлекме? Камилләшү һәм акыл туплаудыр Резидә. Дөресен әйткәндә, мин менә әйтеп үттек бит инде юбилейлар, никах туйлары алып барабыз дип, шунда күбесенчә юбилейларда дип әйтик инде, мин менә иң башыннан юбиляр белән танышырга яратам. Без инде күрешү мөмкинлеге булмаса, аларның биографияларын алып, мин инде тормыш юлы белән кызыксынам. Ни өчен эшлим мин моны? Чөнки инде тик-томал килеп кереп, кешегә бит инде ничектер бәрелергә ярамый, нәрсә әйтергә ярый, нәрсә әйтергә ярамый. Кешенең тормыш юлын белмичә, аның белән сөйләшеп булмый. Шуңа күрә бераз гына заочно дип әйтик инде танышканнан соң, мин аның белән рәхәтләнеп аралаша алам һәм инде шулай мәҗлес азагында мин аларга шундый сүз әйтә башладым. Бүгенге көндә алар иң бәхетле кешеләр. Чөнки алар үзләренең 50, 55, 60 яшьлекләрен шушының кадәр якын кешеләр янында каршы алалар. Кайберсенең әле шул кадәр соклангыч мизгел 80 яшьлек әниләре дә янәшәдә утыра. Бу бит инде иң зур бәхетнең берсе. Һәм мин шунда үземә шул кадәр иң изге теләк телим, үземнең картлык көнемне балаларым, аныкларым һәм тормыш иптәшем белән күрә алсам иде дип. Чөнки бүгенге көндә интернет челтәрен ачсак та, күз ачып телевизор кабызсак та, иң беренче чиратта шул яшь балалар авыруы, кемдер аварийга эләгеп һәлак булуы һәм барысы да алар яшьләр. Менә шул кадәр күңел әрни һәм чын күңелдән минем менә үземнең картлыгымны күрәсем килә. Шуңа күрә мин бу картлыктан ничектер кайбер кеше ой картаям бит, менә картаямы, сөенергә кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки картаю ул инде синең тормышың үткән һәм әле синең тагы да бер матур киләчәгең, балалы, оныклы киләчәгең бар дип уйлыйм мин. Мин шулай булсын, шулай да әле сиңа картаю турында сөйләшергә иртәрәк. Нәни бала яшим синең күңелеңдә, шуны әйт әле. Нәни бала инде ул һәрберебезнең күңелендә яшидер. Бигрәк тә инде ул бала туганнан соң, чөнки инде әйтеп үткәнемчә, Сәйдә безне яңадан сөенергә өйрәтте, күп кенә омтылган уеннар уйнарга өйрәтте һәм Бишлек җырларын әлбәттә. Һәм инде мин аның белән рәхәтләнеп,
ул бит инде көн сайын булмый. Көн сайын бала белән уйнап йөри башлыйсың икән, ул сине җитди кабул итми. Син инде кирәк вакытта җитди, кирәк вакытта кырыс, ләкин кирәк вакытта менә омтылып бала белән уйнарга тиешсең дип уйлыйм мин. Шулай ук без кумлыкларда уйныйбыз, өйдә инде курчаклы уйныйбыз, рәхәтләнеп уйныйбыз. Эткә әйләнәсең, песигә әйләнәсең, сыерга әйләнәсең, шулай Һәм бөтенесенең тавышы белән сөйләшә башлыйсың. Әйе. Һәм инде иң мөһиме, бөтен мультгеройларны яттан беләсең. Ансы инде айрым бер тема. Бик зур рәхмәт, Рәмзия, бүген килгәнең өчен, үзеңнең шундый ихласлыгың өчен. Тигезлек сезгә Раил белән. Сәйдәне исән-сау, мәхәббәттә, назда үстерегез, тагы ишәергә язсын сезнең гаиләгезгә, якыннарыңның игътибарын, җылысын тоеп яшә. Зур рәхмәт сезгә тапшырырга чакырганыгыз өчен, җылы әңгәмә өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт үзеңә, уңышлар сиңа. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең тапшыруыбызда кунакта Хызыр ТВ телеканалыннан баручы Балам Богалмам тапшыруының алып баручысы Сәйдәнең әнисе Рәмзия Вәлиева булды. Рәхмәт, исән-сау булыгыз.